Hürmetli Ivan Mikhailovich, siz bizning üçün halkımızın lideri gına түгел, керешеннәрне бергә туплаган, бергә җыйган шушы җырчы җәкәү җыртын булдыруда башлап йөргән, күп көч куйган хөрмәтле кешебездә. Бүген җырчы җәкәү җыртының иҗади коллективы сезне туган көнегез белән котлый. Сезгә саулык, сәламәтлек, ташып торган көч, тормыш дәрте, тән сихәте, җан тынычлыгы телибез. Алга табада матур проектлар булдырырга, бергә армый-талмый эшләргә язсын. Рәхмәт сезгә. Ile